Sanlarmısınız? Men endi aldan çok жасаған депутаттарға қосылып, барлық район совет депутаттарын, алардың халық шарысын атлап, депутат болып сайланғанлары белән чын күңелдән котлыйм, шекелдә уңышлар телим. Бүген яңа сайланган депутатлар корпусы җыелды беренче утырышына һәм без инде бик әһәмиятле мәсьәлә карыйбыз. Ул да булса район башлыгын сайлау. Ничек кенә әйтсәк тә, ул җитәкчедән кайсы коллективта да зур-мул кенәме бик күбәйеп тора. Без инде моны мисалларда китерергә мәгълүм кирәк булса инде шул ук. Күп җыллар тутырыклы хуҗалык белән җитәкчелек иткән җитәкчеләребез бар. Авыр хәлгә төшкән хуҗалыклардан менә дигән хуҗалык ясаган җитәкчеләребез бар. Или наоборот, килеп чыкканнар да бар бит инде. Менә шуңа күрә бу мәсьәлә инде электән үк Сталин вакытыннан кадр решающий дигән әйбер, ул юктан килеп чыкмаган. Ул инде коллективның, оешманың, хуҗалыкның яхшы эшләү ул саннар белән генә күрсәтелә торган әйбер түгел. Ул инде оешма хуҗалык яхшы эшли икән, анда яшәгән халыкның яшәеш мөмкинлеге, яшәү шартлары әйбәт дигән сүз. Инде район башлыгы турында сөйләп барган чагында бу аеруча әһәмиятле вазифа. Район өчен, район халкы өчен, район булай гына әйткән чагында ул инде үзе бер дәүләт, аның үзенең акчасы юк та, үзенең армиясы юк. Бүтән андагы теге тавык чүпләп бетермәслек культурасы, мазары бөтенлегеннән башлап, икътисадка кадәр барып торган бик күп тармаклы, бик күп кырлы хезмәт. Менә шуңа бу вазифада очраклы кеше була алмый. Мин инде үзем менә Алимҗаныч тәкъдим итте ул президент аппараты исеменнән, мин үземнең исемнән. Бу вазифага бүгенге көндә безнең иң лаек кандидатура чыннан да Аттахов Ингел Агачевич. Белеме, энергиясе җитәрлек, республика, Россия күләмендә авторитетлы җитәкче. Эшләгән эшләрен мин инде санап чыгарга да була торгандыр, моңа бик озак вакыт кирәк. Альберт Галимҗанович группага әйтеп кенә алар әйтеп чыкты. Ингел Агачевич җитәкчелегендә без алдагы 5 еллыкта районны, икътисадын һәм инде халыкның яшәешен яхшыртырга бөтен мөмкинлекләребез бар дип исәплим. Сезне аның кандидатурасын яклап тавыш бирергә чакырам. Һәм алдагы 5 еллыкта аның җитәкчелегендә матур итеп хезмәт итәрбез дип ышанам.